Bugün bizde konakta Timur Aboy Süleymanov. Timur Aboy deminde salattan şunday qadat qalgan. Timur Aboy, mine biz hazır turu efirde. Mine senin özünün münesabatın indi sosyal şelterlerge. Senin bir özünün de akaunt var Instagram'da. Mine men özüm kirip qaradım. Senin anda indi köpten yana postlar çıqqаны yok. Selam Fannur, selam barığızga da. Benim münesabetim aşık. Hem bugünkü tapşırı da belki turu efirde bir köpmeyanın ilişi bulaşak diye buldum şuna göre sorularınız bulsa birigiz. Kübrek küzetip duram. Kübrek dünyada bulgan yangalıklarını öğrenem, bilip duram. Şuna göre benim münesabetim şunday. Ул mümkünlük, hem şu mümkünlükünü dürüst ettirip kullanabilirge gerek. 14 buğun babamla bilem, min bal büyüleri bilen şıgıllanıp salatkarlıktım deyip aytam. Xıyalım idi Tatar tili okutuşusu bulur. Bala tuğandan soň, әллә нинди üsteme küş kile, şit tilde, iktisattan imtihan verirge gerek. 2 atnadan soň depressiya başlandı. Ул kayşandır bir 5-10 yıl elek aytgan sözlerini mine bugün güne anlap bitirem kibik. Палатка, ушак, һәм гитара. Палатка, ушак, һәм гитара. Selam, efirde kalep tapşırığı. Hem bugün bizde konakta Timur Süleymanov Uzzi. Selam. Timur Süleymanov. Иң birinci yıl studenti bulup tanılgan kişi ol. Köpler anı Studentlar Ligaсын жетеклеуінен xatirlidir. Әмма Timur degеш иң элек көз алдына сәләт uyushması kile. Ул сәләтнең директоры булган, аны тагында киңәйткән кеше. Ә бүген Timur Süleymanov Яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары. Timur seni bilmeyen kişi yoktur indi. Mine jere tabında bilebez. Sizin barağızda şunday akıllı, bulduklı kişiler gaylegіз deyimi. Mine özüme de bir kızık. Babalarınız nendirek kişileri bulgan, kimler bulgan bilesiniz sen onlar turunda birer məlumat, bir kızıklı məlumat. Dürüst aytkanda min 14 buğun babamla bilem. Әти ягыннан һәм менә хәзер әни ягында без бик өйрәнәбез. Анда 5-6 буын билгеле хәзер, ләкин киләчәктә күбрәк белербез дип уйлыйм, чөнки ул минемчә энергия, бабаларны белү, чөнки ул тамырлар, үзеңнең кем икәнен белү һәм ул тамырлар, син тамырлардан син аны белү бер әйбер, һәм шул тамырлардан көч алу ул икенче әйбер. Дип минем менә әти ягыннан, әни ягыннан да укытучылар, муллалар, узак еллар буе азан әйткән, мәсәлән, Сөлейман бабай ул 40 ел дәвамында азан мәзин булган әйе. Нәсел турында белем ул сиңа энергия бирә торган көч, менә агач та бит ул син агачны гына күрәсең, кешне генә күрәсең. Аның тамырлары бар, бөтен көч менә шул тамырларда. Сезнең иң зур хыялыгыз? Менә сәләтнең балалар бакчасы турында хәзер без хыялланабыз. Бәлки киләчәктә мәктәбе турында да аны шуңа ашып булыр дип уйлыйбыз. Булачак кала бирсәң. Алла теләсә, әйе. Бар хыяллар минем бүгенге эшем белән бәйле. Министрлыкта без зур программаларны хәзер башлап җибәрдек. Җәйге лагерьлар программасын, аларны яңарту программасын җибәрдек. Без районнарда яшьләр өчен яшьләр үзәкләрен булдырырга телибез, ләкин яңа форматта, яңача эшли торган һәм шул программа 3 еллык. Менә 2-3 елдан, менә бу елда Алла бирсә сез инде бер күпме кайбер районнарда нәтиҗәләрен күрерсез дип уйлыйм. Сәләт сезнеке, ул безнеке, министрлыкта ул сезнеке, безнеке, әмма син шәхси үзеңнең инде бөтенләй менә сәләткә дә, министрлыкка да калышылган. Әйтергә ярамаларын. Әйе, юк була. Нигә монда бер ни дә сер түгел. Минем өйдә дә, туган көндә дә минем бер үк хыялым тортны чыгаралар биш шәмнәр белән.
менә бер хыял турында уйлыйсың, минем елдан ел бер үк хыял, мин бәлки теге әллә ни кызык әйбер турында уйламыйм да, хыялланмыйм да. Ул әлбәттә якыннар белән бәйле, аларның сәламәтлеге белән бәйле, теге бөтенесе сау сәламәт булсын дигән менә шундый теләгем. Ул хыял да түгел, ул теләк. Әмма хыяллар алар барыбер күбрәк ниндидер гамәлләр белән бәйле. Һәм менә шул хыяллар алар көч, куәт бирә. Чөнки иртән син уянасың һәм менә бүген нишләргә дигән сорауга синең һәр вакыт җавабың булырга тиеш. Ул җавап була әгәр дә синең хыялларың булса. Чөнки зур хыяллар, зур максатлар, алар конкрет кичкенә адымнар, аларның ирешүләре башлана шуннан. Тимур, син менә сине иң яхшы белүче кеше кем дип саныйсың? Үзеңнән кала. Минеме? Әйе. Хатыным. Хатыным. Тагын. Әтиәни. Әтиәни. Әмма без менә Минем ярдәмчем. әмма синең турында безгә сөйләгән кешене син хәзер атамадың. Аны хәзер экраннан күрербез. Мин Тимурның апасы Диләрә булам. Кичкенә чакта Тимур шат күңелле иде. Мәктәптә бик әйбәт укыды, актив иде, төрле чараларда катнашты. Тимурның дуслары күп иде. Күбесе белән Тимур хәзер дә дус. Үзенең тормыш иптәше Алия белән дә Тимур мәктәптә танышты. Актив дигәндә Тимурның шөгыльләре күп иде. Хәтта күрше малайлар аңа острый график дип дәшәләр иде. Мәсәлән, мәктәп театрында уйнады, футбол уйнарга да бик яратты. Төп секция инде бал биюләре булды. Гомумән Тимур бик тырыш бала иде. Үзенә максатлар куеп торды. Безнең әтиебез шагыйрь булгач, Тимур да бер дәфтәрен алды да, өстенә беренче том дип язды да, берничә шигырь чыгарды. Безгә багышлап. Шулай итеп, әтиебездән үрнәк алып, әниебездән илһам алып, укып, биеп, җәйләрен сәләттә я авылда үткәреп, бик бәхетле бала булып үсте Тимур. Һәм шул бала Тимурда әле дә яши. Һәм Тимур балалар белән уйнаганда аны күрмичә булмый. Минемчә бу теге 60 еллык юбилейна күрсәтә торган бер видео. Бу безнең репетиция 60 яшьлек Ярый әле мин бик теге куркып тыңладым. Бөтенесен сөйләмәстер дип әйтеп бетермәде, Аллага шөкер. Бөтен серләрне. Әлбәттә, апа мине белә бала чактан, туганнан бирле. Әйе. Безнең 4 ел айырма. Һәм ул минем өчен үрнәк. Ул телләрне шәп белә. Мин дә менә бала чактан мәктәптә укыганда ук мин дә инглиз телене өйрәним дип, менә апам кебек, менә камил рәвештә беләсем килә дип. Аннары испан телендә менә апама карап шулай ук өйрәнә башладым. Теге том ничек соң, беренче том? Ничәнче томга җиттең әле? Бу дәфтәрне, 5 битлек дәфтәрне тәмамлагач, әлбәттә тагын бер күпме шигырьләр булды. Әмма дә ләкин андый ук теге шигъри юлдан барам дип амбицияләр минем булмады. Ул да теге әтигә карап, апама карап, минем дә язасым килә дип. Шундый искиткеч бит ул, бер кемнекенә ошамаган. Бик көчле шагыйрь ул. Бик көчле яза ул. Син укымдан ничегрәк күз алдың белән ничек кем булам дип кичкенә вакытта уйлаганың булдымы? Ничегрәк күз аллаган киләчәгеңне? Мин 9 класста сәләткә республика күләм олимпиадада җиңеп барасым килә дип йөрдем. Чөнки ничек сәләттә бер генә лагерь иде башта, ул хәзер 25 ала. Хәзер ул баралар. Ул вакытта бит анда сайлап кына. Ул вакытта бик авыр ләгү иде сәләткә, бик авыр. Чөнки бөтен республикадан менә 100 бала гына шул бәхеткә ирешә алды. Һәм беренче көн ничек сәләттә үтә иде. Хәзер дә ничек үтә. Тик балалар бит түгәрәккә утыралар да, һәм һәр берсе бер артыннан берсе сөйли кем ничек сәләттә ләккәне турында.
Мен фәлән олимпиадада жеңдім деп. Мен менә республика күләм физика олимпиадасынан жеңдім. Мен ашират барып җитә. Мен 7-8 сыйныф укучысы. Анда инде күбрәк тиге 9-лар, 10-лар, утыра олимпиадалар күбрәк шул 8-дән башлап бит башлана. Әйтәм, мин нәрсә әйтим микән? Миңа инде мин бал биюләре белән шөгыльләнеп, сәләткә эләктем дип әйтәм. Бөтенесе шаккатып, шуның өчен дә алалармы ни дип сорыйлар. Мин әйтәм, бик тә тиге менә әтием, әнием турында сөйләргә теләмәдем, чөнки бөтен кеше менә бит олимпиада җиңеп, мин дә кайтып олимпиадада җиңеп сәләткә эләгәсем килә. Ничек? Кайсы олимпиада? Татар телен өйрән, тиге һәм татар теленнән олимпиадада катнашып, менә җиңәсем килә дип менә хыялландым. Шулай бик актив тиге дәреслекләрне укыдым, әзерләндем. Тик республикага хәтле җитә алмадым татар теленнән. Ләкин барыбер тиге туктамыйча кабат катнаштым һәм хыялым иде, менә татфакка керермен дип, һәм татфакны тәмамлагач татар теле укытучысы булырмын. Менә шундый теләк бар иде. Аннары 10-га җиткәч укытучы экономикадан, икътисадтан укытучы класска керә, кем икътисад олимпиадасына барырга тели дип сорау бирә, мин кулны күтәрәм, катнаштым һәм анда инде катнашып республикада 2нче урынны яулап алдым. Һәм тиге сәләткә дә җиңүче буларак катнаштым һәм икътисадка гашыйк булдым. Әти булгач сездә нәрсә үзгәрде? Бала туганнан соң дөнья ничектер түгәрәкләнә, әллә нинди өстәмә көч килә. Сөйгән ярыңа да икенче төрлерәк карыйсың, чөнки ул әни кеше. Әни кеше ул иң кадерле кеше. Чөнки менә һәрбер кеше өчен димәк менә минем улымның хәзер инде улымның һәм кызларымның бу бит минем хатыным гына түгел, бу шулай ук аларның әнисе. Сез әйдәман булырга хыялланган идегезме? Әйдәман булган вакытта иң истә калган мизгелегез? Мин әйбәт сәркеш булдым. Бик актив катнаштым. Һәм минем бик әйбәт кулдашларым булды әйдәман чакта. Һәм минемчә аларга күбрәк афәрин миңа караганда. Чөнки мин ничектер Аллан мәсьәләләре белән һәр вакыт йөрдем. Тиге фестивальгә әзерләнгәндә без чараларны әзерләдек, команданы әзерләдек, презентациягә әзерләндек. Сәләт дигәнне хәзер сәләттәге Тимурда карап китәбез. Менә шундый сорау килеп җитте миңа. Тимур абый, син студентлар лигасы президенты булган кеше, үзең нинди студент идең? Нәрсә авыр бирелде сиңа? Студент ырымнарын эшләп караганың булдымы? Нәрсә әйбәт студент булдым. Мин кызыл диплом белән битердем Казан дәүләт университетын. Ел студенты, беренче ел студенты синеме? Беренче ел студенты премиясендә җиңү яулаган идем. Син бик катыша тырышып укыдың, әйме? Беренче курс. Өченче курста. Алар үзенә үзе киттеме? Аннары үзеннән үзе әйтәләр бит теге. Башта син зачеткага эшлисең, аннары зачетка сиңа эшли дип. Шул да булган хәл. Ләкин өченче курсны мин Испаниядә укыдым. Бер ел Испаниядә тордым. Бу да минем өчен бик шундый зур тәҗрибә булды. Син киләсең бөтенләй икенче илгә, телне әйбәт белмисең. 3 айдан сиңа шит телдә икътисадтан имтихан бирергә кирәк. 2 атнадан соң депрессия башланды. Ничек инде тиген. Ничек чыктың депрессиядан? Чыктым, актив катнашып, спортта да,
уку вакытында да сорау булганда кулны күтәреп телне вата испанча сораулар бирдем. Һәм шулай 3 айдан телне өйрәнеп беттем. Икенче ниләрдә группаларда укыган студентлар миңа килеп, "Әй, син Тимур" дип сорау бирәдер. Мин әйтәм, "Әйе, сез каян беләсез?" дип әйтәм. Безнең менә дусларыбыз синең белән бергә укый. Бер дә испанча иң начар белүче, ләкин иң күп сөйләүче егет бар дип сине әйттеләр. Нәкъ шулай. Испан теле ул бик популяр, дөрес әйткәндә хәзерге вакытта. Менә композитор Илмир Низамовны беләсең инде, ул да бик тырышып өйрәнә испан телен һәм ул махсус синең өчен 2 испан табышмага юллады. Хәзер әнне испанча аңлап, шуңа җавап та бирергә кирәк булачак. Игътибар экранга. Hola mi amigo, hola querido Timur. Tengo 2 preguntas para ti. Dígame, ¿qué es eso? Primero, si lo nombro, lo rompo. Si lo nombro, lo rompo. Аның исемен әйтсәм, аны атасам, мин аны җимерәм, мин аны ватам. Әйе. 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 Нәрсә ул? Нәрсә ул? Мин беләм җавабын. Сөйләп кара. Әлбәттә син бит алып баручы. Әгәр дә аны атасам, тынлык ул бәлки. юкка чыга. Әйе, тынлык. Браво. Тагын берәү бар. Segundo, adivina quién soy. Cuanto más lavo, más sucia voy. Cuanto más lavo, más sucia voy. ¡Mucha suerte! Muchas gracias, amigo mío. Сорау. Табышмак. Ни кадәр күп аны юсам, шул кадәр пычрак була. Пычрана ул. Шул кадәр пычрана ул. Әйе. Нәрсә ул? Нәрсә ул? Бик гади. Ни гади хәзер инде сез әйтегез. Әйе, хәзер. Ни хәтле күбрәк юсам, ул күбрәк пычрана. Бәлки судыр? Шулай, хәзер каян белдең? Сез әтиегездән нәрсә өйрәндегез? Иң мөһим, иң кирәкле, иң матур әйберләрне син аны бит күрә белергә кирәк. Һәм еш кына алар күзгә күренми. Минемчә аны күңел белән күрә белергә кирәк. Менә аны мин шулай ук әтидән өйрәнәм, аның шигырьләреннән, иҗаттан һәм аның белән сөйләшкәндә, әйе, минемчә менә шул. Һәм елдан ел менә мин ничектер яңа үзем дә яңа тәҗрибә туплаганда мин ул кайчандыр бер 5-10 ел элек әйткән сүзләрне менә бүген генә аңлап бетерәм кебек. Һәм тагын бер әйбер, ул аның әлбәттә туганнарга һәм аның әнисенә мөнәсәбәте, минем әбиемә мөнәсәбәте һәм минем әниемә дә мөнәсәбәте. Тимур абый, сез ничек ял итәсез? Мин спорт белән шөгыльләнәм, футбол уйнарга яратам. Хәзер вакыт калган, футбол уйныйсыңмы хәзер? Менә шимбә көннәрне, һәр шимбә көнне уйнарга вакыт җитми, ләкин теге айга бер 2-3 тапкыр уйнарга тырышам. Йөзүгә 2 тапкыр атнага йөрергә тырышам, минем улым белән бергә. Йөрибез. Ул тренер белән, мин үзем бассейнда йөзәм. Һәм әлбәттә гаилә белән бергә. Хәзер кыш көне ул әлбәттә теге чанада, чаңгыда йөрүләр, таудан шуып төшү. Шулай. Футбол кем белән уйныйсың син? Дусларым белән уйныйм бергә. Шулай ук бергә эшләгән кешеләр белән дә уйныйбыз бергә. Командагыз бармы? Команда бар. Һәр шимбә көнне ул яңа команда. Без киләбез инде һәм шунда бүлешеп уйныйбыз. Футбол мин дә бик ярата идем. Кил, шимбә көнне. Менә бит. Тимур абый, дөнья шундый тиз алга бара. Һәр нәрсәдән хәбәрдар булырга ничек өлгерәсең? Үзеңне ничек үстерәсең? Укыйм
Укын дигәннән кайдан укыйсың син мәсәлән? Безгә дә файдалы булган бер нәрсә әйт әле, Тимур. Менә хәзер әйтик укыган китап ул Харари аның авторы, краткий курс истории человечества. Минемчә ул бик кирәкле һәм бик кызыклы китап һәм һәрберегезгә менә киңәш итәм аны укырга. Күбрәк ул тарих турында да бер яктан, икенче яктан цивилизация турында, космос турында да шундый бөтенләй икенче форматта бүгенге көндә очрый торган күренешләрне күрергә ярдәм итә торган китап. Тимур абый, лидер кем ул? Бу төшенчәне син ничек аңлыйсың? Җаваплы кеше, лидер ул максатчан кеше, лидер ул профессионал, команда өчен нәтиҗә булдырыр өчен үзенә бер роль сайлый белгән кеше. Еш кына без лидерны ничек үзебез өчен күз алдыйбыз. Теге флаг белән баскан или беренче булган кеше, менә шул лидер дип әйтәбез. Әйе, ул да лидер булырга мөмкин. Ул бәлки иң соңгы булып барачак. Чөнки беркем кеше дә артта калмасын дип, безнең команда бердәм булсын дип, ул артта һәм аның эше бердә күренми шул очракта. Ләкин ул лидер. Менә лидер беренчесе дә һәм ахыргысы да лидер. Сәләткә кире әйләнеп кайтып, менә Тимур сине ни дәрәҗәдә сәләттә яхшы беләләр һәм сине никадәр игътибар белән күзәтәләр икән. Шуны карап китәбез. Сез әзерләндегез, караңыз ничек. Җыелыш ясаганда, беренче сәхнәгә чыккач, иң беренче һичшиксез ул микрофонны кили башлый һәм микрофонны фото башлый һәм инде иң мөһиме төшеп җимерелеп китмәсен инде. Һәм башта әйтә сәламләвен, мәсәлән, сәлам сәлкешләр һәм алкышлаган теге бөтен аудиторияга алкышлаганда ул менә шулай елмаеп басып тора шул алкышларны кабул итеп. Һәм инде шуннан соң чыгыш ясарга башлый һәм аның менә болай бик актив бөтен мимикасы кулланыла, ягъни ул кашларын сикертә, ул менә максималь рәвештә менә болай аның киң итеп авыз ачыла. Һәм инде жестикуляциясе китә инде, мәсәлән, ул бармакта менә болай күрсәтергә нәрсәдер мөмкин, я менә болай менә киң итеп кулларны сузып кешеләргә нәрсәдер аңлатырга мөмкин. Белгәнегезчә, Тимур абыйның 2 баласы туды. Сәләттә форумнар саны да 2-ләтә артты. Совпадение, не думаю. Мин бигрәк тә истә калганы шул. Синең белән Тимур абый көнгә 15 мәртәбәдә күрешә ала. Аның фикеренчә, кеше белән күрешмәгәнчә, аның белән 15 мәртәбә күрешү күп кайбәтә. Шуңа күрә менә шундый кызыклы факт Тимур абый турында. Һәм инде әлбәттә һичшиксез аның барыбызга да һәм кабатланмаслык һәм аны күрсәтә алмаслык оригиналь бер елмаюы, үзегез аны күрерсез һәм аңа шаһид булырсыз. Бар сәләттә. Күрдеңче игътибар белән карап торалар сине. Хәтта күрсәтә алар үзләре. Сәләт дибез. Хәзер син министрның беренче урынбасары ине. Нәрсә белән шөгыль, нәрсәдән гыйбарәт синең эшең? Минем юнәлештә бар 3 бүлек. Беренчесе ул яшьләр оешмалары өчен җаваплы бүлек. Икенчесе ул информацион бүлек, мәгълүмати бүлек һәм өченчесе ул халык ара мөнәсәбәтләр буенча эшли торган бүлек. Әгәр дә зур оешмаларны алсак, менә сәләттән кала безнең бар шул созвездие йолдызлык. Ул да минем эшем белән турыдан-туры бәйле. Без менә шул оешмага ярдәм итәбез тагында үсәргә. Студентлар лигасы, димәк, студентлар белән эшлибез, алар белән очрашабыз, күрешәбез. Министрлыкның төп эше ул яшьләр өчен дөрес экосистеманы булдыру. 250 меңнән артык яшьләр безнең проектларда катнаша. Нәкъ яшьләр эшләре министрлыгының ул 800-дән артык төрле чаралар, төрле проектлар. Авыл яшьләренә ярдәм күрсәтеп, алар өчен грантлар оештырабыз. Әйтик, безнең бар грант, ул теге грант для физлиц дип атала. Аның өчен оешма да кирәк түгел. Менә һәрбер
яшь кеше 18-дән 30-га алып, үзенең идеяны безгә җибәреп, безнең экспертлар аны карап, бәя биреп, ул 300 меңгә хәтле грант ота ала. Мәсәлән, идея нәрсә булырга мөмкин ул идея? Мәсәлән, инде проект нәрсә? Иҗади проект булырга мөмкин, шул ук тапшыру булырга мөмкин, YouTube канал булырга мөмкин, фәнни конференция булырга мөмкин, IT проект, IT стартап булырга мөмкин. Аңлашылды. Ишеткәннәрме безне яшьтән ишеттегезме? Төрле юнәлешләр, менә без беренче этапны үткәрдек. 1500 гариза килде безгә. Бу минемчә шактый, димәк, һәм бик куандыра бу факт. Шуны әйткәндә, чөнки ул бит менә мине шул әйбер борчый дигән гариза түгел, ул бит шулай ук инициатива, идея. Димәк, аларга бер күпме ярдәм кирәк яшьләргә һәм үзләрен борчыган проблеманы алар хәл итәләр башка яшьләрне дә җәлеп итеп. Тимур абый, сез менә яшь шикләнәсезме? Һәм сезгә биргән сорауларга сез нинди җавап бирә алмассыз микән? Нинди сорауга җавап бирә алмыйммы? Менә шул сорауга минемчә. Нинди сорауга? О, бик җиңел котылу булды бу. Тимурның бик яхшы бигәнен белдек инде. Шуңа күрә битеп тормыйбыз инде, тикшереп тормыйбыз. Әмма җырлатмыйча җибәреп булмый инде, Тимур. Шуңа күрә күптән палатка көче һәм гитараны җырлаганың юктыр. Күпме вакыт үзен җырламаң. Соңгы тапкыр кайчан җырлаган идең? Соңгы тапкыр бер 3-4 ел элек. Гитара сине көтеп зарыккан, җыр сине көтеп зарыккандыр дип уйлыйм. Менә безнең монда гитарачы кызыбыз һәм гитара да бар. Ул безгә уйнар. Рәхим итеп монда утырсагыз. Музыкант бар, җырчы монда. Башлыйбыз? Юк, безнең хор. Һәм хор, әлбәттә хор. Монда ушак бар дип күз алдына китерегез. Палатка. Палаткада утырабыз. Палаткада утырабыз. Ушак ярамый. Палаткада. Ярам. Ушак ярамый. Ну, палаткада ушак. Күз алдына гына китерәбез ушакны. Яхшы. Палатка, ушак һәм гитара. Палатка, ушак һәм гитара. Ә без биләр җирендә, бабалар җирендә, сәлкешләр җирендә, изге чишмә буенда. Иртә белән торып чыккач, күзебезне көчкә ачкач, егетләрне күрәбез, эшләгәнен сизәбез. Ә сез һаман ятасыз кояшта кызынып. Безнең кызлар матур да чибәр дә, Сезнең кызлар матур да чибәр дә, һаман бергә йөрибез, чиркиле аш ашыйбыз, рәхәтләнеп йоклыйбыз кырмыска кочагында. Палатка, ушак һәм гитара. Палатка, ушак һәм гитара. Палатка, ушак һәм гитара. Да чего уж хорошо. Сез ник кычкырмадыгыз? Менә шушылай. Безнең каршыда, күз алдында булса да ушак ягып, һәм йөрәкләрдә ушак ягып, бүгенге калеп тапшыруын тәмамлыйбыз. Тимур, сиңа килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Шундый рәхәт, шундый җылы булды. Сезгә рәхмәт. Күрешербез. Хушыгыз. Сау булыгыз. Тимур абый, менә тапшыруың тамам. Синдә нинди тәэсирләр калды гомумән хәлеп буенча? Рәхәт. Хәлеп белән рәхәт, бер менә шундый түгәрәктә синең белән, Гөлчәчәк белән, яшьләр белән булу минем өчен һәр вакыт ул ниндидер үзе бер мизгел һәм шул мизгелдә рәхәтрек һәм көч, энергия туплап хәзер министрлыкка барам, эшемне дәвам итәм. Минем өчен дә бик рәхәт булды, Тимур абый. Шундый җиңел сөйләшү булды, бик тә күңелле дә булды. Рәхмәт килгәнең өчен. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар, сау булыгыз. Сау булыгыз. Пока-пока.